Бу фильм Әл-Азгар Әл-Шарифнең Ислам фәннәре академиясе шурасы тарафыннан расланган. Ислам шәригате таләпләре буенча Мөхәммәд пәйгамбәрнең, аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын, персонажы күрсәтелми, ә тавыш һәм камераның хәрәкәтләре ярдәмендә генә белдерелә. Әбу әл-Хакам, аны Аллаһның илчесе атаганча, Әбу Җәһил исеме белән бирелә. Badr International Muvaffaq мәшһүр Әл-Хариси тәкъдим итә. Куючы Rich Christianational şirkəti. Muhammed соңгы пәйгамбәр. Сихәм, йөгермә. Әгәр алар башының йонын алсалар, акчалар миңа буламы? Иншалла, аны син үстердең бит. Нәрсә сатып алыйм икән? Әле моңа кадәр минем бер кайчан да акчам юк иде бит. Ах, мискин, аның хәле авыр бугай. Миңа Мәккәдә ярдәм табарсың дип әйткәннәр иде. Әйе, шулай. Сихәм, Әти! Кая киттегез инде? Без булай ташлап китә алмыйбыз. Иң элек без бу кешегә ярдәм итәргә тиешбез. Башу! мәрхәмәтлелек турында Коръәндә ни әйтелгәнне исеңә төшер, Сихәм. Ата-аналарга, туганнарга, ятимнәргә һәм мискиннәргә игелекле булырга диелгән. Әгәр без моны үтәмәсәк, кайчандыр монда хакимлек иткән кешеләрдән бер җиребез белән дә аерылмыйбыз. Беләсеңме, Сихәм? Кайчандыр Мәккә бөтенләй башка иде. Кәгъбә тирәли йөзләгән путлар тезелгән иде. Ә минем кебек бай булмаган кешеләр өчен яшәү бик авыр иде. Менә, мин китердем. Рәхмәт, әфәнде. Мин моны үзем алам. Мин бурычка биргән вакытта аны кире кайтарырга ышанып бирәм. Ләкин миңа акча кирәк. Минем гаиләм аш. Бу турыда элегрәк уйларга кирәк иде. Әй, тот аны! Мәккәгә рәхим итегез. Сез барыгыз да бик ерактан килгәнсез. Онытмагыз, Аллаларга бүләк биргәндә юмартлык күрсәтегез. Бик юмарт булыгыз. Һәм Аллалар сезгә бәрәкәт бирерләр. Нәрсә? Эй, бөек изге гүзә, мин сиңа үземдә булган бар нәрсәмне бүләк итәм. Сиңа акчаны ялтыраганчы сез тарткан өчен түлиләр, Сүмәйя. Һәм мин Аллаларның нур шәшеп ялтырап туруларын телим. Эй, Мәккә! Исемең синең изге, аткан шәшкәдәй синең игелегең. Мин сиңа түләдем. Инде миңа җавап бир. Сабыр ит, Сухәйл, ашыкма. Уклар белән юрау ашыгып эшли торган эш түгел. Ал. Ис киткәч. Уңышлы чыкты, Сухәйл. Кылычлар ясаучы останы алдавыңны дәвам ит. Уклар син тотылмассың дип әйтәләр. Карак. Әйе, Үмәйя, син куллар сайлый беләсең. Әфәндем, зинһар өчен кызганыгыз мине.
Мин аналам, Билал. Исеңдә тот. Алар синең тәнеңне суктырырга мөмкин. Ләкин синең җаның ирекле. Ул беркемнең дә кулы түгел. Син? Югал күз алдымнан. Яңадан ташла, егет. Ләкин исеңдә тот. Әгәр оттырсаң, син минем кулым булачаксың. Ох, юк. Син минеке. Рәхмәт. Тар. Эшкәмменнән. Карагыз бу кешеләргә. Бу соңгы еллар эчендә иң күп табыш китергән хаҗ. Бүтін иләһләрнең монда Мәккәдә булуы ничек әйбәт. Кайбер хаҗилар шул кадәр ахмак. Товар бәясенең 2 бәясен түлиләр. Юк, бу дөрес. Әгәр дә бөтен нәрсәнең бәясен күтәрмәсәк, без ахмаклар булырбыз. Безнең мәрхәмәтлегебез белән ни булды? Хаҗилар изге урынга килү өчен изге юл үтәләр. Элек без аларга су һәм торак биреп ярдәм итүебез белән горурлана идек. Без хәзер аларның гыйбадәт кылуларыннан файдалануыбыз белән горурланабыз булса кирәк. Мин моны тыңлап торырга тиешме инде? Шаулама, Әбу Җәһел. Әбу Талиб безнең юлбашчыбыз. Әйе, һәм ул минем абыем. Ләкин мин монда аның ялган шелтәләрен тыңлап утырырга тиеш дигән сүз түгел. Әгәр без булмасак, хаҗилар ачлан үләрләр иде. Безнең хезмәтебез без алардан алганга караганда 10 тапкыр кыйммәтрәк тора. Аның кавеме Кагъбаны карап торгач та үзен Безгә үзгәрешләр көтәргә кирәктер. Сак бул, Әбу Талиб. Үзгәрешләр куркыныч булырга мөмкин. Әбу Талиб үзе үстергән энесе Мөхәммәднең, аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын, дөньяны үзгәртәчәген әле белми иде шул. 40 яшь тулгач, Мөхәммәд, аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын, ялгызы гына калып гыйбадәт кылырга, фикер йөртергә дип еш кына Мәккә тирәсендәге тауларга китә иде. Мәккәдә булган гаделсезлекләр, куллык, хатын-кызларны кыйыр тотулар, отышлы уеннар, Ибрахим, Муса һәм Гайсаның Раббысы булган бердән-бер Аллаһка гыйбадәт кылмыйча, башка иләһләргә, агачтан һәм таштан ясалган путларга гыйбадәт кылулар, булар барысы да аны бик нык борчыйлар иде. Һәм менә бер вакыт Рамазан аенда ул Хира куышына килде. Кинәт көтмәгәндә бөтен җиргә нур сибелде. Әйләнеп караса, каршысында Җәбраил галәйһиссәламны күрде. Әлеге күренештән ул югалып калды. Фәрештә «Укы» диде. Ул «Мин укый белмим» дип җавап бирде. Җәбраил галәйһиссәлам 3 тапкыр кабатлады. Һәм өчесендә дә җавап шундый булды. Җәбраил галәйһиссәлам әйтте: «Укы, бар итүче Раббыңның исеме белән. Ул кешене бер кичкенә кисәктән бар итте. Укы, синең Раббың юмар һәм хөрмәтле. Ул иретте каләм белән. Һәм кешегә иретте ул белмәгән нәрсәләрне». Шуннан соң Җәбраил галәйһиссәлам юкка чыкты. Мөхәммәд, аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын, тау куышыннан чыгып өенә йөгерде. Ләкин таудан төшкәндә Җәбраил галәйһиссәлам янәдән пәйда булды һәм Мөхәммәд, син Аллаһның илчесе, ә мин Җәбраил дип кабатлаган Җәбраилне күрде. Фәрештә күз алдыннан юкка чыгу белән, Мөхәммәд, аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын, йөгереп өенә кайтты. Өенә кайтып кергәндә, ул калтырый иде. Ул Хәдишәдән, Аллаһ аннан риза булсын, үзен җәймә белән томалавын сорады һәм аңа нәрсә булганын сөйләп бирде. Ул: «Мин бик нык курыктым» диде. Ләкин Хәдишә, Аллаһ аннан риза булсын, аның кебек һәр вакыт дөресен генә сөйләгән
һәм мохтаҗларга ярдәм иткән кешене Аллаһ түбәнлеккә төшермәс дип аны тынычландырды. Шуннан соң Хәдичә ире белән туганы Варак янына китте. Ул христиан дине тотучы гыйлемле кеше иде. Аңа булган хәлне сөйләп бирделәр. Синең ирең Аллаһның илчесе. Кешеләр аны ялганчылыкта һәм башка гөнаһлы гамәлләрдә гаепләрләр. Алар аны зәрлекләрләр. Хәдичә, Аллаһ аннан риза булсын, агасының әлеге сүзләренә шатланды һәм ире сөйләгән сүзләргә тулысынча ышанган хәлдә һич икеләнмичә исламны кабул итте һәм беренче мөселман хатын-кызларыннан булды. Озак та үтмәде, аңа башкалар да иярделәр. Миңа Мөхәммәтнең яшерен җыелышлары турында хәбәрләр килеп иреште. Ярар инде, Әбу Җәһел. Нәрсәгәдер өйрәтә, мин әлегә нәрсәгә икәнлеген белмим. Туган инесе Гали аңа ияргәннәр. Калганнар бит барсы да фәкыйрьләр дә куллар гына. Ләкин аны җәзага тартырга кирәк. Булган нәрсәгә өйрәткән өчен. Тыңла әле. Әгәр аңа ияргән кешеләр хакимияттә булсалар, куркыныч булса, мин диңгез кебек аның өстенә ташланыр идем. Ләкин бу бит Мөхәммәд, Әбу Җәһел. Ышанычлы һәм намуслы кеше. 3 ел буена пәйгамбәребез, аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын, исламга яшерен рәвештә чакырды. Нәкъ шул вакытта Сихәм аның вәгазьләрен ишетте. Белмим инде. Без анда йөрергә тиеш микән соң? Әни, син аны тыңлап кара. Барсы да әйбәт булыр, Җәлилә. Кешеләр бүген башка көннәргә караганда да күбрәк. Тиз булыгыз. Рәхмәт, Җәгъфәр. Биләл, син һәр төн сайын кая барасың? Аллаһ илчесен тыңларга. Аллаһ илчесенең үзеннән аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын. Ислам турында ишетеп, туры юлны табудан хасил булган хис-тойгыларны аңлатып бирә торган түгел. Аңа иңдерелгән китап Коръән. Без кайчанда булса ишеткән иң матур сүзләр белән бирелә иде. Ул безгә әйтте: барлык иләһләр дә бары тик путлар гына. Алар көч-куәткә ия түгел. Фәкать бер генә иләһ бар. Ибраһимның, Мусаның һәм Гайсаның Раббысы Аллаһ кына. Һәм сез бары тик аңа гына гыйбадәт кылырга тиешсез. Аллаһ Тәгалә каршында байлар һәм фәкыйрьләр юк. Барлык кешеләр дә тигез. Фәкыйрьләрне түбәнсетергә ярамый. Аларга кайгыртучанлык күрсәтергә кирәк. Коръәндә әйтелә: Аллаһ каршында сезнең иң хөрмәтлегез сезнең арадан иң тәкъва булган кеше. Хатын-кызлар акылсыз түгел. Алар да Аллаһның мәхлуклары. Аларны хөрмәт итегез. Җир Аллаһның бүләге. Аны саклагыз. Сез аның хуҗалары. Һәм шуны исегездән чыгармагыз. Сезгә үз гамәлләрегезгә күрә хисап булыр. Ул кичне күпләр исламны кабул иттеләр. Без үзебезнең мөселманлыгыбызны гади сүзләр белән белдердек. Аллаһтан башка иләһ юк. Һәм Мөхәммәд аның илчесе. Аллаһтан башка илаһ юк. Аллаһтан башка иләһ юк. Һәм Мөхәммәд аның илчесе. Һәм Мөхәммәд аның илчесе. Син ышанмассың, Амаль. Ул Аллаһ каршында бөтен кешеләр дә тигез диде. Карале, мине дә аның янына алып бар әле, Биләл. Мин әйттем бит инде, Мөхәммәтнең вәгазьләре зарарлы дип. Әйе, күрәм. Аны туктатырга кирәк. Сез Мөхәммәтне туктата алмаячаксыз. Нәрсә? Биләл, монда кил. Сине суктырачаклар. Алар минем тәнемне кыйный алалар, ләкин җанымны кыйный алмыйлар. Яхшы. Алай булса җаныңны анда калдыр да. Үзең тизрәк монда кил. Мөхәммәд турында син нәрсә беләсең? Мин аның пәйгамбәр булуын беләм. Пәйгамбәр, күрәсең инде, бозоклык ничек тарала. Бу сүзләрең өчен сиңа җәза бирәчәкмен, Биләл. Мөхәммәд, сезнең ул иләһләрегез бары тик путлар гына, һәм алар берни дә эшли алмыйлар ди. Берни дә эшли алмыйлар. Ул шулай дип әйттеме?
Ниндидер бер кул, барлык илаһлар да бары тик путлар гына, һәм алар көчсез ди. Мөхәммәднең зарарсыз өйрәтүләре турында инде хәзер ни дип әйтерсез? Безнең инебез безгә каршы өйрәтә. Әбу Талиб, Бездә бит кыдрәтле Аллаһка ышанабыз. Әйе. Ләкин без калган барлык илаһларда кирәксез дип әйтмибез. Бу зарар китерер микәнни? Аны тыңлаучылар фәкыйрьләр һәм куллар гына бит. Барысы да түгел. Аларга Әбу Бәкер дә кушылган. Әйе шул. Мөхәммәднең якын дусты шулай ук бездән аерылды. Ләкин ул бит үзе генә. һич юк. Ул ялкынның беренче шканы. Аны тизрәк сүндерергә кирәк. Шулай итәрбез дә. Әгәр Мөхәммәднең өйрәтүләре барлык җиргә дә таралса, безнең иләһләребез җимереләчәк. Ул вакытта хаҗилар да булмаячак. Әгәр хаҗилар килмәсә, безнең табышыбыз да булмаячак. Аллаһның илчесе безне кисәтергә тели. Нәрсә? Әллә Мәккәгә һөҗүм итәләрме? Белмим. Әйдә киттек. Сүмәйя, әйдә, Кагъбага тизрәк. Ясир, әйдә тизрәк. Ни бар анда? Белмим. Әнә ул. Кил, җилкәмә утыр. Дә, Аллаһ илчесен күрәсеңме? Әнә тегендә. Ул сөйләргә тели. Шуннан соң пәйгамбәребез, аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын, әйтте. Эй Мәккә халкы, әгәр мин сезгә әлеге калкулык артында сезгә һөҗүм итәр өчен гаскәр килә дип әйтсәм, ышанырсызмы? Син ни әйтсәң дә ышанабыз, Мөхәммәд. Син һәр вакыт дөресен генә сөйлисең. Һәм ул дәвам итеп әйтте. Эй Мәккә халкы, ялган иләһләрегезне калдырыгыз һәм бердән-бер Аллаһка гыйбадәт кылыгыз. Җәһәннәм утыннан үзегезне коткарыгыз. Мин сезне Аллаһның җәзасыннан коткара алмам. Мин бары тик якынлашып килүче дошманны күргәч, үзенең халкын кисәтүче бер кеше генә. Энебез безне кеше көлкесенә калдыра. Туктат аны, Әбу Талиб. Кайгы сиңа, Мөхәммәд. Син безне монда шуның өчен генә җыйдыңмы? Әлхәмдүлилләх. Бу сүзләр гүзәл түгелмени? Син аңа ышанасыңмы? Әйе. Һәр сүзенә. Ул аска төшә. Әйдәгез, аңа кушылыйк. Безнең иләһләребез сиңа кай ягы белән ышамыйсы? Без сине якларбыз. Аллаһның илчесе. Ничек син безнең илаһларыбызны мыскыл иттең? Менә сиңа. Кулларыгызга тотынышыгыз. Пәйгамбәребезгә тидермәсеннәр. Бергә торыгыз, үткәрмәгез. Син булай эшли алмыйсың, Биләл. Әгәр Аллаһ илчесе ачыктан-ачык чакыра икән, мин дә аңа ачыктан-ачык иярәчәкмен. Бу нәрсә? Юк, булмас. Минем кылым мөселман булган. Минем тәнем бәлки сезнекедер, ләкин минем җаным сезнеке түгел. Әгәр ялгышмасам, син минем җаным ирекле дип әйтмәкче буласыңмы? Юк, минем җаным шулай ук кол, ләкин сезнеке түгел. Ә бөек Аллаһның кулы. Менә монда инде син хаклы түгел, Биләл. Ул тулысынча минеке. Син бөтен барлыгың белән, синең бөтен уйларың тулысынча. Әйт шулай дип. Әйт, Мөхәммәднең сүзләреннән баш тарт. Һәм синең җаның минеке дип әйт. Әйт инде, Биләл, шулай диген. Аллаһтан башка илаһ юк, һәм Мөхәммәд аның илчесе. Карарбыз. Камчы астында ничек сайрарсың икән? Шулай кирәк аңа. Мөхәммәднең сүзләреннән баш тарт. Биләл. Аллаһ бер генә. Аллаһ бер генә. Әйт, синең җаның минеке диген. Һәм мин бу ташны алып ташлыйм. Әйт!
Аллах бер генә. Әй! Умәйя, мине Әбу Бәкір җибәрде. Ул синнән бу кешене сатып алырга тели. Бәясен әйт. Яхшы. 10 алтын тәңкә. Син моның белән табыш алдым дип уйлыйсыңмы? Әбу Бәкергә әйт. Мин бу арзан жан өчен 3 тәңкә алган булыр идем. Ул аның өчен 100 тәңкә дә түләргә әзер. Аңа иярүчеләрне жазалауларга да карамастан, Мөхәммәд хаш кылучыларны үз диненә тарта. Ничек итә? Җавап бик гади. Барысы да Коръәнгә. Нәрсәгә? Аллаһтан ингән дип әйтелә торган сүзләргәме? Ул бит бары мәгънәсез буш сүзләр генә. Сиңа карата хөрмәтем зур булса да, Әбу Җәһил, Мөхәммәднең сүзләре мәгънәсез буш сүзләр түгел. Алар көчле, шул ук вакытта алар гади дә, ләкин кешеләр сөйли торган сүзләр дә түгел. Сихер. Сихер? Моны фақат шулай гына аңлатып була. Ул очракта без аның сихерле шигырьләрен безгә каршы куллануын тыярга тиешбез. Әбу Талиб, без сезне бик хөрмәт итәбез. Без инде сездән ничә тапкыр энегезне кешеләрне өндәүдән тыюыгызны сорадык, ә сез берни дә эшләмисез. Ул Мәккәнең иминлегенә яный. Моннан берничә ел элек ул Мәккәгә тынычлык китергән иде. Ул чагында син аны мактадың, Әбу Җәһил. Кәгъбәне төзәткән вакытта кара ташны урнаштыру өчен сез чак кына сугышып китмәдегез. Ләкин Мөхәммәд килде дә, барсын да җайлады. Эш менә нәрсәдә? Әбу Җәһил. Тотыгыз аны. Югыйсә моны сезнең урынга икенче бер рәвешләячәк. Кит моннан. Син көрәешлеләр арасында кан кыюлыны телисең. Ышкын моннан. Әбу Талиб, күрәсеңме инде минем хәлемне? Тынычлыкны саклау торган сайын авырлаша бара. Үтенәм синнән. Энең белән сөйләш. Мәккәнең тынычлыгы хакына мин аның белән сөйләшермен. Мөхәммәд, ишекне яп та уз. Утыр әле, энем. Көрәешлеләр синең дингә чакыруыңны туктатуны таләп итәләр. Алар, әгәр син бу эшне байлык теләп эшләсәң, синең өчен мал җыячакбыз. Һәм син безнең арада иң бае булачаксың диләр. Әгәр моның белән син дәрәҗә теләсәң, безнең өстән әмиребез итәрбез. Әгәр хакимият кирәк булса, безнең хакимебез итәрбез диләр. Мөхәммәдкә Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын. Бу сүзләрне ишетү бик авыр булды. Ул әлеге сүзләргә каршы әгәр бу эшне ташлауны сорап, хәтта минем уң кулыма кояшны, сул кулыма айны тоттырсалар да, мин аны ташламаячакмын, диде. Эй, Мөхәммәд, мин инде карт. Алар белән көрәшергә егәрем юк. Син чакыра торган нәрсә без үзебезне корбан итәрлек дәрәҗәдә мөһимме соң? Без Мөхәммәднең гаиләсе. Һәм ни генә булса да, без аны якларга тиешбез. Ләкин нигә? Нигә без бер аның өчен генә бөтен Мәккәгә дошман булырга тиеш? Чөнки ул безнең туганыбыз. Һәм ул бер кемгә дә начарлык эшләмәде. Куркусыз Хәмзә телгә килде. Корал тотарга җитез булуың әйбәт анысы, туганым. Мөхәммәд
Сине шуңа этәрәдә инде. Мин аның фәрештәне күрдем дип сөйләгәне өчен генә үләргә җыенмыйм. Безнең аңа каршы һәм аның тарафдарларына каршы куйган чараларыбызга да карамастан, Мөхәммәд һаман өндәвен дәвам итә. Үтенәм синнән, барысын да хәлак иткәнче туктат аны. Қоры, ул намаз укый. Мөртәт! Мин моңа юл куймаячакмын. Мин безнең илаһларыбызны җимертергә юл куймаячакмын. Тинсез! Болай йөрергә ничек булдыра аласың? Эй, Хәмзә, кайтуың яхшы булды. Нәрсә булды? Әбу Җәһил синең инеңне мыскыл итте. Ул бөтен шәһәр алдында әшәке сүзләр сөйләде. Өнем ни эшләде? Бер ни дә әйтмәде. Ул китеп барды. Ул бүген монда иртән намаз укымакчы иде. Ләкин мин аны куып җибәрдем. Әгәр сугышасың килсә, минем белән сугыш. Хәмзә? Куркак, син ничек Мөхәммәдне мыскыл итәргә батырчылык иттең? Мин дә аның динендә бит. Ах, юк. Мин синең Мөхәммәдкә иман китергәнлегеңне белми идем. Хәзер китерәм. Теләсәң нишлә? Энем, мин син өйрәткән нәрсәнең хак булуына ышанам. Мин моны синең һәр сүзеңдә тоям, һәм шуңа күрә мин Аллаһтан башка илаһ юк, һәм син Аллаһның илчесе дип әйтә алам. Җәза бирегез аларга. Монда. Аял киттегез аларны. Туктагыз. Җибәрегез аны. Минем ирем кайда? Анда эшең булмасын. Яки Мөхәммәдне кире кагасың, һәм илаһларны танысың, яки үләсең. Юк. Әйт, әни, әйт. Алар ишетергә теләгәнне әйт. Әйт, тыңла улыңны Сүмәйя. Дөресен әйт әле миңа Гаммәр. Син үз җаныңны саклап калу өчен генә Аллаһтан һәм аның илчесеннән баш тартыр идеңме? Мин юк. Мин дә баш тартмаячакмын. Аллаһтан башка илаһ юк. Һәм Мөхәммәд аның илчесе. Син миннән көләсеңме? Алай булса, бу синең соңгы сүзләрең булыр. Һәм менә беренче шаһид китүчләрде. Мискин Ясир, мискин Сумәйя. Әлхәмдүлилләһ, Гаммәр исән сау. Аның хәле ничек? Пәйгамбәребез аның кайгысын җиңеләйтү өчен хәленнән килгәннең барын да эшли. Ләкин ул безнең тормышыбыз өчен курка. Шуңа күрә булдыра алганнарга Эфиопиягә китәргә куша. Эфиопияга? Аның патшасы Насара динендәге газил кеше. Мөгаен ул безгә анда калырга рөхсәт итәр. Миңа китүчеләр төркеме белән җитәкчелек итәргә кушылды. Һәм миңа ярдәмгә көчле егетләр кирәк. Бар, Малик. Безнең белән бар да яхшы булыр. Кузгалырга кирәк. Безгә алар белеп алганчы тизрәк китәргә кирәк.
Алар мөгаен Эфиопиядадыр инде. Халидке әйт, кешеләр алсын да аларны эзләп тапсын. Аларны тотып кире кайтарырга һәм җәза бирергә кирәк. Барысы да белеп торсын. Мәккәдә баш күтәрергә юл куелмаячак. Эх, өлгермәдек. Иң яраткан кыйммәтле асыл ташымны кабул итеп ал. Ә хәзер юмартлыгым өчен мине бүләклә. Минем тугрылыгым өчен шәп бүләк. Син Эфиопия патшасын беләсең диләр. Бик яхшы беләм. Бик яхшы. Бу бүләкләр аңа. Әгәр аны мөселманнарны кире кайтаруга күндерә алсаң, син үз өлешеңне алырсың. Әгәр моны булдыра алучы кеше бар икән, димәк ул кеше мин. Сезне янәдән күрүемә шатмын, Гамыр. Бу бүләкләр бары тик сезнең эшең генә. Сезнең юмартлыгыгыз мине таң калдыра. Сез моннан күбрәккә лаек. Сезне шәһәрегезне ташлап киткән кешеләр кызыксындырадыр дип уйлыйм. Баш күтәрүчеләр. Алар безнең шәһәребезгә күп бәхетсезлекләр китерделәр. Һәм сезнең шәһәрегез белән дә шулай булыр дип уйлыйм. Зинһар өчен. Аларны безнең кулга тапшырып, мәрхәмәтегезне күрсәтегез. Алар тыныч кешеләр кебек күренәләр. Алар яңа дин уйлап чыгардылар. Һәм башка диннәрне бетерергә телиләр. Бу турыда ни диярсез? Патша, Патша каршында башың ни? без Аллаһтан башка беркем каршында да башыбызны имибез. Менә, күрәсезме, Гали җәнәп, тәртипсезлек инде башланды да. Анысы мөһим түгел. Аларның Раббыларына карата булган мөнәсәбәтләре мине күбрәк кызыксындыра. Дәвам ит. Әй патша, әле күптән түгел генә без бер надан халык идек. Аллаһ безгә илчесен җибәрде. Ул безне бер Аллаһка гына гыйбадәт кылырга һәм һәр вакыт хаклыкны сөйләргә чакырды. Ата-аналарны яратырга һәм аларны кайгыртырга, күршеләр белән тату булырга, мохтаҗларга ярдәм итәргә кушты. Ул әйтте, безгә бирелгән гомер бик кыска һәм безнең тирә-юнебездә булган һәр нәрсә, җир, аның байлыклары, безнең тәнебез, һәммәсе безгә Аллаһ тарафыннан вакытлыча файдалануга бирелгән. Biz аларны сакларга тиешбез. Һәм кыямәт көнендә без гамәлләребез өчен җавап бирергә дип Аллаһ кашына басачакбыз. Алар өйрәткән нәрсә Гыйсәгә бирелгән шәригать ул, Гамыр. Һич юк, патша. Алар бит сезнең динегезне тотмыйлар. Алар Гыйса Аллаһның улы түгел, ә нәкъ башка кешеләр кебек үк кул диләр. Гыйса турында без бары тик безнең пайгамбәребез, аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын, алып килгән нәрсәне генә әйтәбез. Ул Аллаһның кулы һәм аның илчесе, аның рухы, аның сүзе дибез. Безнең динебез һәм сезнең динегез әлеге ике яктылык нурлары кебек бер-берсенә ошаганнар. Алар төрле. Ләкин шыганаклары бер. Мин сезне, хәтта алар миңа алтын таулар бирсәләр дә, алар кулына тапшырмам. Ә син, Гамыр, бүләкләреңне ал да Мәккәгә кайт. Әбу Җәһил. Ике бай хаҗи Әбу Ләһәбне табыз дип уйладылар. Ә мин аларның бар булган нәрсәләрен утып алып бетердем.
Әлеге ике кеше сез түгел идегез бит. Гомәр ибне Хаттаб мөселманнарга кушылды. Гомәр? Гайрәтле Гомәр, атаклы Гомәр. Әйе, Гомәр, әйе. Юк, бары тик Гомәр генә булмасын. Ул Коръән аятларын ишеткән диләр. Коръән сүзләренең гүзәллеге күңелемне чистартты дип әйткән. Нишләргә икәнлеген беләм. Ишетегез мине, әй, иләхләр. Без берничек тә мөселманнарны туктата алмыйбыз. Бәлки, сез безгә ярдәм итәрсез. Та, исерек җүлә. Барсына да шума ширин җибәрегез. Син, мин безгә нишләргә кирәклеген аңладым. Бер чара таптыңмы? Без аларны Мәккәдән сөрәшәкбез. Бар нәрсәдән дә мәхрүм итәчәкбез. Аннан соң алар бу ширләрдән китәчәкләр дә үз ялганнарын бөтен Гарәбстан буйлап таратачаклар. Без аларга китәргә ирек бирмәячәкбез. Без аларны монда тоткарлап торачакбыз. Ләкин ничек итеп? Без килешү төзеп, аны Кәгъбәгә элеп куячакбыз. Әлеге килешүдә Мөхәммәднең иярченнәренә һәм аларга ярдәм итүчеләргә бер кем дә берни дә сатмаска һәм алардан сатып алмаска, һичкем улын аларның кызына өйләндермәскә һәм кызын аларга кияүгә бирмәскә һәм алар белән бернинди дә багланышларга кермәскә тиеш дигән шарт куячакбыз. Мөхәммәд үзенең хатасын таныганчы, алар бөтен Мәккә халкы өчен мөртәтләр булачаклар. Мөселманнар Мәккәдән куылдылар. Күпләр үз өйләрендә калырга курыктылар. Исән калу өчен алар тарлавыкларга яшеренделәр. Бу бик авыр вакытлар иде. Аллаһның рәхмәте булсын сиңа. Кызганычка каршы аш бетте. Әни, минем тагын ашыйсым килә. Беләм, балам, беләм. Әти, әйдә Маликны эзләргә Эфиопиягә барыйк. Алар безгә китәргә ирек бирмәсләр, шул улым. Син ничек уйлыйсың? Малик безнең белән ни булганны белә микән? Мин хәбәр җибәргән идем, ләкин белмим шул. Малик, син бер үзең генә китә алмыйсың? Минем гаиләм анда интеккәндә, мин монда кала алмыйм. Бар булганны шушы. Пәйгамбәребезнең хатыны Хәдичә азык-төлек алыр өчен бөтен әйберләрен сатып бетерде. Ләкин бу гына җитмәс дип куркам. Кем уйлаган бит аны? Бу хәл 3 елга сузылыр дип. Сезнең хәлегез китте, Аллаһның илчесе. Исламның сабырлыкка һәм чыдамлыкка өйрәткәнен беләм. Ләкин сез алга таба да башкалар хакына ризыктан баш тарта алмыйсыз бит инде. Нәрсә бар? Мөхәммәдкә әйт. Мин аның мөрәҗәгатен көрәешлеләргә тапшырырмын. Сезгә ни булды? Авырыйсызмы? Мин сау сәламәт. Әбу Талиб, сине булай авыру килеш күрү миңа бик авыр. Мин моңа шикләнәм. Әгәр мин үлсәм,
Кабиләләр шурасы белән син җитәкчелек итәчәксең бит. Ул чагында сиңа Мөхәммәдкә каршы көрәшү җиңелрәк булачак. Әйе, шулай. Алай булса, мин әйтәчәк сүз бәлки сине шатландырыр. Мөхәммәд миңа бик мөһим бер серне ачты. Әгәр бу ялган булса, аның белән теләсә ни эшли аласыз. Ләкин әгәр дөрес булса, сез аны һәм барлык мөселманнарны эзәрлекләүне туктатасыз. Нәрсә ул? Тыңлагыз. Сезнең имзалар куеп, Кәгъбәгә элгән килешүегезне термитлар ашап бетергән. Аннан бары тик Аллаһ исеме белән дигән сүзләр генә калган. Нәрсә бу? Малик! Әни! Кайттыңмы? Без өйгә кайтырга җыенган идек. Бу бәхетле көннәр иде. Озакка сузылмаган тыныч һәм имин көннәр. Аллаһ ярдәм бирсен сезгә. Рәхмәт, Җәлилә. Малик, Җәлилә, әйдә тизрәк. Пәйгамбәрнең хатыны авырый. Хәдишә? Юк. бар Җәлилә, бар. Ул вафат булды. Алар 25 ел бергә яшәделәр. Ул аның балаларының анасы һәм иман китергән кешеләрнең иң беренчесе булды. Без бу елны кайгы елы дип атадык. Күңелсез хәлләр бер-бер артлы кабатландылар. Әбу Талиб шулай ук үлем түшәгендә ята иде. Мөхәммәд, кил яныма. Мин үлгәнче көрәешлеләр бер генә нәрсәне сорыйлар. Аларның диннәрен тынычлыкта калдырачакмын дип, син миңа сүз бирергә тиешсең. Әгәр син безне гаепләп сөйләмәсәң, без сине зәрлекләмәячәкбез. Пәйгамбәребез, аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын. Мин риза диде. Кеттеңме? Шуннан соң өстәп куйды. Мин сездән бер генә сүзне әйтүегезне сорыйм. Әгәр сез бу сүзне әйтсәгез, бөтен Гарәбстан һәм Фарсы дәүләте сезнеке булачак. Әйт! Минем белән бергә Аллаһтан башка илаһ юк дип шәһадәт сүзләрен әйтегез. Һәм башка барлык илаһләрдән баш тартыгыз. Әй, энем, әле сине кешкенә вакытыңда миңа китергәндә, мин синең башкалар кебек булмавыңны белдем. Шулай, син башкалар кебек түгел. Син үзенчәлекле шәхес. Ниһаять, безнең урамда да бәйрәм.
хәзер инде мин сезнең юлбашчыгыз. Әйе, исеме генә инде. Нәрсә? Әгәр теләсәң, үзеңне падишаһ дип атый аласың. Ләкин бер кайчанда минем юлыма аркылы төшмә. Яхшы, хәзер төп мәсьәләне хәл итәргә кирәк. Мөселманнарнымы? Як, Мөхәммәд. Мин аларның намаз укуларын тыныч кына карап тора алмыйм. Әбу Җәһил, тавышланма. Кылыч белән җиңә алмаган җирдә сүз белән генә җиңәрбез. Безнең шагыйрьләребез Мөхәммәднең сүзләрен тыңламаска мәҗбүр итәрләр. Әнә, Әбу Ләһәбнең дә ярыйсы гына килеп чыга. Ирак араларны якын итеп килгән дуслар. Беләсезме? Минем туганым әнә ул, кара йөрәкле фетнәше. Мин пәйгамбәр дип әйтә ул үзе турында. Ләкин аның максаты бары патша булу гына. Бирегез аңа тиешле җәзасын. Тынычлыкта калмасын. Әгәр Мөхәммәд әйтсә, сезнең юлларыгыз адашкан дип, һәм сез гыйбадәт кыла торган иләһләр бары тик телсез ташлар дип, ул сезгә каршы чыкмый. Ул сезнең ата-бабаларыгызга каршы чыга бит. Ул әйтә, сез акылсыз, сез бозык. Инде бу сүзләргә, бу хурлыкка торыйкмыни түзеп? Алай булса, эш сугышуга да барып җитәр. хәзер инде безне якларга Абу Талиб та юк, һәм бер кая бар урын да юк. Эй, син Билал бит? Әйе, ә сез? Мин Бәра, мин һәм тагын 12 кеше пәйгамбәрне тыңларга килдек. Без чын күңелдән исламны кабул иттек. Ишеттеңме? Ясрибта 12 мөселман. Юк, йөзләрчә. Булаймы? Пәйгамбәребезгә Ясрибка барырга кирәк. Безгә. Без хәзер бу турыда сөйләшә алмыйбыз. Аллаһның илчесе белән төнлә Акаба янындагы тауда очрашырсың. Аллаһның илчесе, зинһар өчен Ясрибка барам дип әйтегез. Безнең шәһәребез канга батты. Туганын үтерә. Һәм бары тик сез һәм сезнең өйрәтүләрегез генә тынычлык китерәчәк. Барам дип әйтегез. Һәм без сезне якларга сүз бирәбез. Аллаһ Тәгалә безгә юл ачты. Эй, Аллаһның илчесе. Пәйгамбәр, аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын. Ризалашты. Ул безгә Ясрибка китәргә кушты. Мин төнлә йөрергә куркам. Аллаһның илчесе бер кемдә безнең китүбез турында белергә тиеш түгел ди. Ә нигә безнең белән тагын кемдә булса китми? Без барыбыз да бергә китә алмыйбыз. Бу бик куркыныч. Киттек. Мөселманнар барсы да китеп бетте. Ләкин Мөхәммәд үзе әле һаман монда. Ул монда калганнарны якларга җыена бугай. Иң мөһиме, хәзер безгә хәл итәргә кирәк. Бу Мөхәммәд белән нишләргә? Төрмәгә ябырга кирәк. Юк, аны куып чыгарырга кирәк. Күлгә алып барырга да, шунда ташлап калдырырга кирәк. Мәккәдән чыгып китәр. Безгә шул кирәк Юк, түгелме? ул Ясрибта дәүләт төзмәкче буладыр. Әгәр дә без аны үтерсәк.
Ләкин аны утырган кеше Мөхәммәтнең нәселе һәм башкалар тарафыннан эзәрлекләнәчәк. Моңа кем риза булсын? Кем әйтте аны бер генә кеше үтерәчәк дип? Һәр кабиләдән бер егетне алыгыз да аны үтерегез. Менә шул чагында аның каны һәр кабилә өстендә булыр һәм үч алырга кеше табылмас. Мөхәммәд аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын. Аларның мәкерләре турында белде. Һәм ул туганы Галигә, Аллаһ аннан риза булсын, үз урынына ятарга кушты. Пәйгамбәребез аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын. Энесе белән берни дә булмаячагын белә иде. Алар анда. Безгә кайчан һөҗүм итәргә? Без һөҗүм итмәбез. Ул иртә намазына дип өеннән чыкканын көтеп торырбыз. Һәм менә шунда Төн уртасында пәйгамбәр аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын, намаз укыды. Һәм тозак коручылар бер-бер артлы тирән йокыга талдылар. Мөхәммәд аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын. Өеннән чыкты да, тыныш кына үзен үтерергә теләүчеләр янына сиздермичә генә үтеп китте. Ул Әбу Бәкер, Аллаһ аннан риза булсын, янына китте. Алар икәү бергә Мәккәдән чыгып, тау куышына кереп яшеренделәр. Сез монда пәйгамбәрне көтеп торасызмы? Мин аның шәһәрдән чыгып киткәнен күрдем. булмас. Бу мөмкин түгел. Кайда ул? Мөхәммәдне тапкан кешегә 100 дия бирәм. Эзләгез. Ах син, шүл күсесе, чыгып ашкын минем чатырымнан. Менә сиңа, менә сиңа. Бирегә. Тауларга син ялгышмыйсыңмы? Юк, ялгышмыйм. Тагын 1-2 сәгатьтән сезнең 100 диягез минеке булачак. Андамысың ул? Мин бернинди дә эзләр күрмим. Ул анда. Эштә. Син бу пәрәвизне үзмичә генә үтә алыр идеңме? Яки бу кош оясын туздырмыйча? Ахмак! Ясрибка китәр алдыннан пәйгамбәребез, аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын, тагын бер тапкыр Мәккәгә күз салды. Аның хатирәләре әлеге шәһәр белән бәйләнгән иде. Монда аның балалары туды, монда хатыны үлде. Ул әйтте: "Дөньяның Аллаһ бар иткән пошмакларыннан син минем өчен иң сөеклесе.
Чөнки син Аллаһның иң яраткан шәһәре. Һәм әгәр минем халкым мине куып җибәрмәсә, сине ташлап китмәс идем, диде. Берәү дә бу кадәр озак вакыт чүлдә кала алмый. Бәлки, хәбәрләр дөрес түгелдер. Әллә аны чынлап та тоттылармы икән? Юк, аны тотмадылар. Һәм ул монда булачак. Бу ул, бу пәйгамбәр. Без беренче тапкыр курыкмыйча намаз укый алдык. Ул көннәрдә без бик күп эшләдек. Ләкин без бик бәхетле идек. Үзеңне яхшы тот, укытучыңны тыңла. Киттек, Хади. Мин әтигә һәм Маликка мәчет төзергә ярдәм итәм. Дәресләрдән соң пәйгамбәребез син укырга өйрәнергә тиеш диде. Яхшы. Әссәламу алейкум. Ва галейкум ассалам. Әти, минем каласым килә. Башта дәресләр. Яхшы. Аллаһ бердән-бер. Ул һәр вакыт бар һәм аның тиңдәше юк. Искиткеч. Хәзер мин мәчеткә бара аламмы? Әйе, бара аласың. Аллаһ нигъмәтләр бирә. Һәм аның кебек икенче бер зат юк. Аның кебек икенче бер зат юк. Минем балаларымның укытучысына. Нинди матур. Аллаһның илчесе, миңа бир әле, үзем күтәреп барыйм. Син бит пәйгамбәр. Сезгә ял итәргә кирәк. Пәйгамбәр, аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын. Безне бер туганнар кебек бер өммәт булырга өйрәтте. Ул Ясрибтә яшәгән барлык кешеләрдә милләтләренә һәм диннәренә карамастан тигезлектә һәм иминлектә яшәргә тиеш дигән тәртипләр куйды. Кара әле. Нәрсә бу? Ул безне намазга чакыра. Әни, без дөньядагы иң бәхетле кешеләрме? Син ничек уйлыйсың, кызым? Шулай дип уйлыйм. Чөнки Ясриб пәйгамбәр шәһәре, ягъни Мәдинә дип атала башлады. Мөселманнардан калган мал җыелып бетте. Барысы да монда. Яхшы, без баларны Димәшкка бара торган карваныбызга тиярбез дә, барсын да алып барып сатарбыз. Булар хәзер барысы да безнеке. Алар безнең бар мал-мөлкәтебезне алып, Димашкта саталар һәм алтын тулы кәрзиннәр белән Мәккәгә кайталар. Алар әле һаман безнең белән сәүдә итәргә теләмиләр. Без янәдән ачлыкта калырга мәҗбүрбез. Эй, Аллаһның илчесе, мин беләм, сез көч куллануга каршы, ләкин
Шуннан соң Аллаһның илчесе, аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын, әйтте: Без карваннарны барып табарбыз да, үзебезнең хакыбызны алырбыз. Мөхәммәд карванны кулга төшерү өчен 300 кеше белән Мәдинәдән чыгып китте. Мәккәгә чап. Бу байлыкларны саклап калыр өчен гаскәр җибәрсеннәр. Без монда юлыбызны үзгәртеп, диңгез буйлап кайтырбыз. Безнең гаскәр бүген иртән кузгала. Син минем өчен сугышачаксың. Булмас инде. Минем өчен сугышсаң, синең миңа булган бурычларыңны кичерәм. Әгәр карышсаң, шушында ук үтерәм. Ләкин мин Бу ни бу? Ниһаят! Алга! Әбу Җәһил мөселманнар лагереннән 2 көнлек юл ераклыгында гына. Әйт аңа. Миңа инде куркыныч янамый. Кире борылсын. Барлык Аллалар хакына, мин шул кадәр араны кире борылыр өчен үтмәдем. Мөхәммәд халак булмый торып, мин кайтып китмәячәкмен. Пәйгамбәребезгә аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын. Безгә каршы кораллы 30 кеше түгел, ә тулы бер гаскәр килүе билгеле булгач, ул киңәшер өчен шура җыйды. Инде үз сүзен әйтмичә, мин генә калдым бугай. Без син ни әйтсәң, шуны эшләрбез. Шуннан соң пәйгамбәребез, аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын, әйтте: Иман белән алга барыгыз. Шынлыкта Аллаһ Тәгалә безгә яки карванны кулга төшерүне, яки яу кырында җиңү яулауны вәгъдә итте. Без Мәккә гаскәре белән Бәдер коесы янында очраштык. Миңа сеңгемне бир. Минем янымнан китмә. Иң әүвәл миңа Биләлне тап. Сугыш үз кагыйдәләре буенча башланып китте. Хәмзә кылычын күтәрде дә 2 кешене чакырды. Губайда, Гали. Мәккә һәм Аллалар хакына алга! Алар арысланнар кебек сугышалар. Биләл! Умәйя? Аллаһу акбар.
Сугышыгыз, сугышыгыз. Сугышыгыз, сугышыгыз. Şiginəbəs, şiginəbəs. Onlar koşalar. Onlar dayalar. Koşalar. Әбу Ләхәб, Син кайттың. Әбу Ләхәб. Мин бурычымны түләдем. Һәм бел, Аллаһ синең энең ягында. Ярдәм ит миңа. Кемдә булса, ярдәм итегез. Зинһар. Менә тиле жүләр, мин бит аңа кире борылырга куштым. Бүтән мөмкинчелекләребез дә булыр. Анда түгел. Без ул мөмкинчелектән файдаланмадык. Алар хәзер Аллаһ аларның ягында дип уйлый. Минем сүзләремне истә калдырыгыз. Аны җиңеп булмаячак. Ләкин ул бары тик гади кеше генә. Син ул гади кеше, аның кебекләр безнең арадан бары тик бер генә тапкыр чыгалар. Иләһләр белән ант итәм, бу алтынның һәр кисәге аңа каршы көрәшү өчен тотылачак. Мин Мөхәммәдкә чын көчнең кемдә икәнлеген күрсәтәчәкмен. Мәккә 3000 кешелек гаскәр туплаган. Һәм алар хәзер бирегә якынлашып киләләр. Безнең саныбыз бары тик 700 генә. Ләкин без әзер, Аллаһның илчесе. Бер кадәр уйлаганнан соң, Аллаһның илчесе, аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын. Без дошманны Ухуд тауы янында каршы алачакбыз диде. Дошманның сан ягыннан күпкә өстенрәк булуын белсәк тә, без аның боерыгына бер сүзсез буйсындык. Безнең белән пәйгамбәр үзе иде бит. Без әзер, Аллаһның илчесе. Без җиңсәк тә, җиңелсәк тә, сез бу калкулыкны калдырып төшәргә тиеш түгел. Аллаһның илчесе шулай кушты. Сез аларның безгә арттан һөҗүм итүләренә юл куймаска тиеш. Бу Мөхәммәд. Ай! Хәмзәне үтерделәр. Аллаһ биек. Мәккәлеләр чигенәләр. Сез нишлисез? Сугышыгыз! Сугышыгыз! Туктагыз! Борылыгыз! Сугышыгыз! Аларның софлары бузылды. Безгә чигенергә туры килә. Юк, бу юлы түгел. Ара! Кая киттегез? Ярдәм итәргә? Юк, Аллаһ илчесе бу урынны ташлап китмәскә кушты бит. Алар чигенәләр бит. Әйдә сугышка. Туктагыз! Менә хәзер нәкъ вакыты. Туктагыз. Җүндә!
Сак бул! Мөхәммәт үлде! Ташлама безне. Эй, Аллаһның илчесе, аның тирәсенә басыгыз. Аны күтәреп калкулыкка алып барыгыз. Шигенәбез. Нигә булса булган бугай. Бу дөресме? Мөхәммәт үлдеме? Мин аның егылганын үзем күрдем. Сез мине ишетәсезме? Без бүген Бәдер көне өчен үч алдык. Безнең халак булганнарыбыз җәннәткә керәчәк. Ә сезнекеләр тамукка. Нәрсәгә теләсәгез, шуңа ышаныгыз. Барыбер Мөхәммәт үлде инде. Мөхәммәт исән. Алай булса белсен. Сугышта җиңү үзгәрүчән. Бүген без җиңдек. Мөхәммәт исән? Бу нәкъ менә Мәккә лайык булган данлыклы көн. Гыйбадәтеңне туктат та бирегә чык, Абу Суфьян. Безне бирегә син чакырдың бит. Мөхәммәт исән. Шуннан ни? Ул Хәмзәне һәм тагын 70 кешесен югалтты. Әйдә бергәләп бәйрәм итик. Барысы да Мөхәммәт исән дигән әлеге ике сүзне кабатлаганда нинди дан турында сөйләргә мөмкин? Димәк, барысы да хәл ителде. Алга таба бу көрәш фақат Мәккә белән мөселманнар арасында гына була алмый. Юк, һәр кабиләнең башлыгы, бөтен Гарабстан Мөхәммәткә каршы күтәрелми торып, һәм Мөхәммәт исән дигән сүзләр урынына Мөхәммәт үлде дигән сүзләр әйтелми торып, көрәшүдән туктамаска ант итәргә тиеш. Берсе дә исән калмаячак. İslam yok itilecek. Мөхәммәтне юк итү өчен мин бар булган нәрсәмне фида кылам. О, 10 мең! Без моңа кадәр 2 тапкыр, 4 тапкыр зуррак гаскәрне җиңдек. Ләкин 10 мең! Без шикләребезне тотып тора алмаячакбыз. Алар төркемнәргә бүленеп, бүтән яклап безгә һөҗүм итәчәкләр. Сез ни әйтерсез? Аллаһның илчесе. Мин фарсларының атлы гаскәргә каршы шәһәр тирәли чукыр казуларын хәтерлим. Дөрес. Нәрсә бу? Моның кебек нәрсәнең әле булганы юк иде. Бүтән Гарабстанда да күрелгән нәрсә түгел. Китәргә кирәк. Тар урын табыгыз да, аргы якка сикереп чыгыгыз. Әйдә. Дәвам итегез. Ләкин, әфәндем, бер урында сикереп чыгыгыз. Ә икенче урында бу каһәр суккан чокырны күмегез. Сугышчыларның күңелләре төште. Сөйләш алар белән. Син бит шагыйрь.
Телең үткен, күңелләрен күтәр, ярсулы халәткә китер. Бу ярдәм итмәс. Алар Аллаһ мөселманнар яклы дип уйлыйлар. Яхшы. Таңда һәр яклап хәлиткеч һөҗүмгә әзерләнегез. Күп санлы булуыбыз белән без аларны җиңәрбез. Әгәр Аллаһ теләсә, чокырны бик азар гына кичеп чыгар. Һәм без шәһәргә үтеп кергәннәрне туктатырбыз. Әмма алар чокыр аша үтеп керә калсалар, Без боларны тәрәзәдән аларга атырга тиешме? әйе, Эй, җәхет, мин бик нык куркам. курыкма. Әгәр без үлсәк, бергә җәннәткә керербез. Безнең арттан ишекне биклә. Үзеңнең кыдратыңны күрсәтер вакыт җитте. Мөхәммәд тә, аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын, дуга кылды. Эй, Коръәнне иңдергән һәм хисапта тиз булган Аллаһ! Мөхәммәдне саклый торган кешне ул нинди генә булса да җиң. Эй Аллаһ, шул кешеләрне һәлак ит! Әлеге мөселманнарга үзеңнең көчең һәм хакимиятең бер бөтен булуын күрсәт. Эй Аллаһ, аларны тармар ит! Арабстан сугышчылары! Нык торыгыз, хәзер үтә, шигенмәгез. Мәккәгә кайтабыз. Безне Аллаһ коткарды. Бер вакыт пәйгамбәр, аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын, безгә карап әйтте. Мин төшемдә Мәккәгә керүебезне һәм Кәгъбә тирәли таваф кылуыбызны күрдем.
Без хаж кылу өчен Мәккәгә барырга һәм изге Кәгъбәдә намаз укырга тиеш. Ул коралсыз нисез монда киләме? Ул безнең тыныч хаш кылучыларны тармар итә алмаганлыгыбызны белә. Аларны кертегез. Нәрсә? Мөхәммәткә Мәккәдә гыйбадәт кылырга мөмкинлек биреп түбәнлеккә калыргамы? Барысы да бетте. Барысы да бетте. Мин алар янына тынычлык турындагы солых белән Сухайлны җибәрәчәкмен, ләкин мөселманнар Мәккәгә кирмәячәк. Без килешергә телибез. Сезгә тынычлык турындагы солых тәкъдим итәбез. Без сезнең кешеләрегезгә һөҗүм итмәскә сүз бирәбез. Ә сез 10 ел буе безгә һөҗүм итмәскә сүз бирегез. Безгә Мәккәгә керергә һәм Кәгъбә янында намаз укырга рөхсәт ителәме? Һичшиксез. Киләсе елдан башлап. Сез Мәккәгә кереп тә тормыйча кайттыгызмы? Ләкин икенче елга без моны эшләячәкбез. Һәм һәр ел сайын күз алдына китерәсеңме? 10 ел буе. Һәр юлы 3 көн. Ах, 10 ел буе тынычлык булачак. 10 ел буе. Әлхәмдүлилләх. Әйе. Әлеге 10 елда ислам рухы тирән үтеп керәчәк. Гомер, син Мәдинәгә ни өчен барасың? Мөхәммәд белән очрашырга. Нигә? Син ни уйладың? Әйт. Мөселман булыр өчен. Мин аны үтерергә барасың дип торам. Син аны якларга дип әйтмәкче идеңме? Ничек итеп алга таба да без моны кире кагарга мөмкин? Ул бит Аллаһның илчесе. Мин шәһадәт китерәмен. Аллаһтан башка иләһ юк. Һәм син аның илчесе. Мин дә шәһадәт китерәмен. Аллаһтан башка иләһ юк. Һәм син, Мөхәммәд, аның илчесе. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من Алар безнең мөселман кардәшләребезгә һөҗүм иткәннәр һәм килешүне бозганнар. Пәйгамбәребез, аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын, Мәккәгә кайтырга вакыт җитте дигән карарга килде. Әйе, Аллаһның илчесе. Без әзер, Аллаһның илчесе. Мәккәгә. Хәзер алар башында безнең юлбашчыларыбыз торган 10 меңлек гаскәр.
Тукта! Сиңа ни кирәк? Мин Мөхәммәд белән сөйләшер өчен килдем. Улларыңны күрсәт. Хәзер үк. Нәкъ менә хәзер аңа һөҗүм итү ахмаклык булыр иде. Ләкин моңа кадәр бу сине тыймый иде. Мин сезгә тынычлык белән килдем. Сезгә бу кешеләрне гаепләү кирәкмәс. Әйе. Керегез. Гафу итегез безне. Без бик рәхимсез һәм гаделсез булдык. Без урладык, жазаладык, үтердек. Без башка сиңа каршы тора алмыйбыз. Мөхәммәд пәйгамбәр, аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын, әйтте. Моннан соң үтерүләр, кыерсытулар һәм гаделсезлекләр булмаячак. Мәккә ислам рухы белән сәламәтләнәчәк. Шулай булуына ышанам. Мин Аллаһтан башка иләһ юк. Һәм син, Мөхәммәд, аның илчесе дип танырга тиеш. Мин шәһәрне әзерләрмен. Мин моңа кадәр ни генә эшләгән булсам да, Мөхәммәд исән дип әйтә алуыма шатмын. Хакимнәр дә, фақирләр дә исламны кабул итәләр. Әлхәмдүлилләх. Һәр вакыт шулай булсын. Син хәзер бөтенләйгә азат дустым. Җаның белән дә, тәнең белән дә. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Әлхәмдүлилләх. Ниһаят без өйдә. Әлхәмдүлилләх. Мин ул көндәге кичерешләрне әйтеп бетерә алмаслык бәхетле мизгелләрне мәңге онытасым юк. Берничә ел үткәч, Мәдинәдә озакка сузылмаган авырдан соң пәйгамбәребез, аңа Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын, вафат булды. Аңа 63 яшь иде. Ул бик гади һәм тыйнак яшәде. Бар булган малын фәкыйрьләргә өләште. Кызганыч, мин пәйгамбәрне күрә алмадым. Әгәр мин аның сүзләрен тыңлый алсам иде. Әйе, ләкин Аллаһның сүзләре исән. Сез хәзер кая барачаксыз? Мин белмим. Мин беләм, сез монда калып Мәккәдә эшли аласыз. Сез нәрсә эшли беләсез? Нинди матур. Минем сезнеке кебек станогым бар иде. Ләкин хәзер ул юк инде. Минем хәзер бер нәрсәм дә юк.
Әгәр азрак йон булса, ул безнең станокта эшли алыр иде. Әйе, әлбәттә. Әфәндем, сез йонны башудан ала аласыз. Юк. Ул сезнеке бит. Юк, хәзер ул сезнеке. Әйдәгез, без аны базарга бергәләп алып барабыз.